Келәм самолет, кара әле. Кыр үрдәкләре җылы якка очалар. Кыр үрдәкләре, хәерле юл сезгә. Рәхмәт, Рамай. Бәлки, сез киткәнче ярыш үткәреп алырбыз. Кайсыгыз кызурак оча икән, ә? Әйдәгез. 1, 2, 3. О, сез бик кызу икәнсез. Миңа ошый. Ромай, әйдә безнең белән җылы якларга. Мин әти-әниемне, дусларымны, туганнарымны бик яратам. Алардан башка миңа яман су булыр шул. Без дә туган якларыбызны бик сагынырбыз инде. Кыр үрдәкләре, алай булгач, бәлки калырсыз. Кыш җитте. Безне кояш онытты. Суыкта безгә ашарга табу бик кыен. Сау бул, Рамай, без очып китәбез. Хушыгыз, дусларым, матур кышкайларым. Язын очрашырбыз.